Алайыхи салату вассалам. Ма карихта ан йараху ан-насу минк фала тафгаль би-нафсика иза халаут. Пейгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам айтты: Агар да син берәр нәрсе ишлисең икән, һәм синне бу вақытта кешеләр күрөн теләмисең икән, үзең генә калганда бу гәмәлне эшләмә. Үзең генә калганда бу гәмән эшләмә.

по эшләмә Үңенә бу гаман эшләмә синин кешеләр күреен яласың сиит теләмессем бу гаманле кешеләр күруын ыялуда хақлыра кешеләрән кем Аллах иң берінче кемнән ыялырға керәк Иң берінче шу күрә син үең генә каллғанда бел Сит үең генә түгел Сине хазыр күреп тұра кім? Аллах. Аллах.